һәрбер һәлак булган кеше ул чыннан да фаҗига булган. Әгәр дә мәсәлән күрше авылда бер татар үлсә, аны инде берничә ай шәниләр иде, менә фәлән кеше күрәсең, каһарман кеше фәлән тигән. 89 ел башында бөтен татар иҗтимагый үзәге, кыскартып әйткәндә, ТИҮнең беренче оештыру корылтае уза. Шушы сәяси хәрәкәт Татарстанның алдагы еллардагы иҗтимагый тормышына зур тәэсир ясап тора. Тарихчы, татар иҗтимагый үзәге идеологларының берсе Дамир Исхаков бу корылтайны татарның зур бер инкыйлабы дип бәяли. Оешманың максаты татар дәүләтчелегенең торгызу була.